الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد bugün 19-шы зур гынахны алып китербез. Бу гынах ант әйтү турында булар инде. Монда ике төргә бүленә ант бирү. Беренчесе инде Аллаһтан башка бүтән иләһләр белән яки бүтән нәрсәләр белән ант итү булса, икенчесе Аллаһ белән ялган ант бирү турында булар инде. Кеше үзенең сүзен яки берәр гамәлен, эшен раслар өчен яки инде тагын да шушы сүзен инде дәлилләр өчен, куәтләр өчен кайбер вакыт ант бирә, ант куллана. Мәсәлән, инде әнием белән ант итәм ди, шулаймы? Ипи белән ант итәм ди, туз белән ант итәм ди. Ни өчен шушындый сүзләр, шушындый арабашчылар дигәндә куллана? Чөнки белә, әгәр дә кеше анасы белән ант итә икән, шушы эшкә, шушы сүзгә анасын куллана икән, бу кеше берничек тә алдалый алмый дип уйлый. Чөнки әни кешенең ул иң кадерле кешесе, шулаймы? Ул үстергән, караган, әгәр дә инде шушы сүзен әнисе белән ант итеп раслый икән, берничек тә ялганлый алмый дип, теге кешене ышандырырга мәҗбүр була инде. Яки тырыша, яки ипи белән. Чөнки без беләбез, моннан ничә еллар элек ачлык заманы, шулаймы? Ул вакытта ипи иң кадерле ризык иде. Һәм кеше әйтә, әгәр дә инде шушы ипи белән ант итсә инде, бу кеше инде берничек тә алдалый алмый. Чөнки шундый юк, әйбер белән ул ант итә. Менә бу ант итү инде иң кадерле, иң дәрәҗәле, иң улуг нәрсә белән инде ант итү була. Нәрсә булса шундый теге зур илаһи дәрәҗәгә күтәрәсең икән, хөрмәт итәсең икән, дәрәҗәле дип саныйсың икән инде, син шул әйбер белән инде ант итә. Әмма ләкин мусульман кешесе инде ул иң улуг дәрәҗәгә күтәрергә тиеш инде, иң яратканы, иң илаһи дәрәҗәсе булырга тиеш, ул кем? Ул Аллаһ Тәгалә. Чөнки шушы Аллаһ Тәгалә генә безгә иписен биргән, шулаймы? Аллаһ Тәгалә генә шушы безгә әтиәниләребезне биргән, һәм шулай әтиәниләргә шушы балаларны биргән, шулык тузын биргән, һәм башка күп төрле нимәтләр биргән, шулаймы? Шушы гәүдәбез дә безгә Аллаһ Тәгалә биргән, күрә торган күзне дә, йөри торган аякларын да Аллаһ Тәгалә биргән. Аллаһ Тәгалә биргән һаваны сулыйбыз, Аллаһ Тәгалә биргән җирдән без йөрибез. Ул биргән төрле җиләк-җимешләр ашыйбыз. Шуңа күрә мусульман кешесе инде ант биргәндә, ниндидер сүзен раслаганда бары тик Аллаһ Тәгалә белән генә ант итәргә тиеш. Мәсәлән, биллаһи, валлаһи, таллаһи, Аллаһ белән генә ант итәм. Менә шулай булды дип. Әгәр дә инде мусульман кешесе Аллаһтан башка бүтән нәрсәне инде Аллаһтан да дәрәҗәлерәк, үстенрәк күреп, ипи белән, әни белән, туз белән анда, һәм башка төрле иләһләр белән ант итә икән инде, бу вакытта инде бу харам, тыелган гамәл эшләгән була һәм зур гөнаһлар кылган була. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, бу сүзләргә инде дәлил булып тора. Иң беренче Бухари җыентыгында килә торган хадис: "Ман кана халифан фалияхлиф билла әү лиясмут." Кемдә кем ант итәргә теләсә, ант итсә ди, Аллаһ белән генә ант итсен ди. Менә монда әмер килә, Аллаһ белән генә ант итсен. Моннан инде чыга бүтән төрле нәрсәләр белән ант итү. Инде ди ант итмәсә ди Аллаһ белән ди, бер нәрсәнән дәшмәсен ди. Менә бу беренче безнең дәлил булды. Икенче дәлил безнең Абу Дауд һәм Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хадистә Пәйгамбәрбез әйтте: "Ман халафа би гайрилла фақат кафара, ау фи лафз фақат ашрака." Кемдә Аллаһ Тәгаләдән башка бүтән нәрсә белән ант итә икән ди, бу вакытта Аллаһ Тәгаләгә карата күфрлек кылды. Икенче риваятта килә, Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек кылды ди. Ни өчен? Әйттек бит, ягъни Аллаһ белән бер рәттән шундый бүтән нәрсәләрне шундый улуг, зур дәрәҗәгә күтәргән була. Без нәрсә дидек? Мусульман кешесе Аллаһ Тәгаләне генә ул шундый улуг, зур дәрәҗәләргә күтәрергә тиеш инде. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә инде: "Ман халафа фaqala фи халфихи биллати вал узза фалякул ла илаха илляллаһ" диде. Әгәр дә кем ялгышты, Лат һәм Узза белән ант итсә ди, элек беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям шушы ислам диненә
чакыра башлаганчы гарәпләр Лат һәм Узза дигән иләхкә табыналар иде. Һәм ислам диненә килгәч тә инде бу шуңхатлык телләрендә күнеккән булган, шушы Лат һәм Узза иләһе белән ант итү. Хәтта алар аны аңламыйчы ялгыш инде теге авызларыннан чыгып китә торган булган. Менә Лат ва Узза белән ант итеп әйтәм, шулай. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте, әгәр дә ялгыш кына хаталанып инде шушы бүтән иләһ белән ант итсәгез ди, шул ук вакытта ук ла илаһ илляллаһ дип әйтегез ди. Ягъни хакыйкый илаһым гыйбадәткә Аллаһ Тәгалә генә дип. Менә без дә ялгышып ант ипи белән ант итәм, әни белән ант итәм, туз белән ант итәм, башка бүтән нәрсә белән ант итәм дип әйтәбез икән. Шул вакытта аңлап алабыз икән, без дөрес эшләмәдек. Бу вакытта инде без шулай ла илаһ илляллаһ дип әйтеп куйырга тиешбез һәм Аллаһ Тәгаләдән инде гафу истигъфар сорарга тиешбез. Һәм телебезне инде күнектерергә тиешбез, Аллаһ белән генә ант итәргә инде. Бу беренче мәсьәлә булды. Бу әле дөрес булган, сахих булган әйберләр, эшләр белән генә үзебез чынлап та эшләгән әйберләр белән ант иткәндә генә куллана торган. Бу беренче төре булды антның. Икенче төре антның ул ялган ант итү. Ялган ант әйтү Аллаһ Тәгалә белән, Аллаһ исеме белән ант итү. Мәсәлән, берәр эш эшләмәдек икән, бездән сорадылар, син шушы эшне башкарып чыктыңмы дип. Без беләбез эшләмәдек, әмма ләкин, валлаһи Аллаһ белән ант итәм, мин аны эшләп чыктым дип. Менә бу шулай ук зур гынаһлардан була, чөнки син бик зат, бик Аллаһ Тәгалә белән инде ант итәсен эшләмәгән эшеңне. Һәм менә бу шулай зур гынаһлардан санала. Һәм бик куркыныч хәдисләр килә, каты газап белән, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә ачулы булыр дип, кем шулай итеп ялган ант белән куллана. Мәсәлән, сәүдәдә кулланып була. Берәр нәрсә сатырга телибез икән, без беләбез. Менә бу безнең азык-төлек сатабызмы анда, машинаны сатабызмы? Мәсәлән, машинаны алып, мисал өчен, беләбез, машина анда майын ашыймы, анда радиаторыннан антифриза ага, шундый кимчелекләр бар. Әмма ләкин без аны әйтмибез саткан вакытта, һәм инде шушы Аллаһ Тәгалә исеме белән ант итеп ялганны сатабыз. Менә валлаһи Аллаһ белән ант итәм, машинам идеальный, майын да ашамый анда, антифриз да агызмый, берни кимчелеге дә юк. Менә яхшы дигән, бер дигән машина алсаң үкенмисең дип инде ялганны һәм шушы ялганга өстәп әле Аллаһ белән ант итеп сатабыз икән, бу вакытта инде без шушы зур гынаһны эшләгән булабыз. Менә бу Аллаһ белән ант итү һәм инде шушы антыбыз ялган булса, дөрес булмаса, бу инде тагын да куркынычрак гынаһ була. Бу зур гынаһлардан санала. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи инде бу гынаһтан безне кисәтте. Бухари җыентыгында килә торган хәдистә әйтә: "Әл-кабаирди әл-ишраку биллаһди ау уқуқул валидейнди ва qatlun nafsdi wal yaminul ghamusdi." Иң зур гынаһларды, иң беренчесе ди Аллаһка тиңдәшлек кылу ди. Аллаһ белән бер рәттән бүтән илаһка табыну ди. Икенчесе ди әтияне рәнҗетү ди. Өченчесе инде кеше үтерү ди. Һәм дүртенчесе инде ялган ант бирү ди. Ягъни Аллаһ белән нишләү? Ялганлап ант әйтү. Менә бу 4 зур гынаһлардан санала ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи. Һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Кала раҗул валлаһи ла яғфируллаһу лил фулан ди. Фақала Аллаһ тәгалә: "Ман аллазӣ ятаалла алайя анни ла яғфиру лил фулан, қад ғафарту лах ва ахбатту амалук" ди. Пәйгамбәрбез әйтте, бер кеше ди әйтте ди: "Аллаһ белән ант итәм, шушы кешене ди Аллаһ Тәгалә гафу итмәс ди. Ягъни гынаһларын кичермәс ди." Һәм Аллаһ Тәгалә ди Пәйгамбәрбез ашында әйтте ди: "Кем ди алай ди үзенә шушындай батырчылык алып, хөкем чыгарды ди шушы кешегә минем исемнән, минем исем белән ант итеп, мин аңа гафу итмим" ди. Һәм ди шушы кешене ди гафу иттем ди шушы гынаһлар өчен ди. Әмма ләкин кем минем белән ант итеп ди бу кеше хөкем чыгарган өчен ди бөтен кылган изгелекләрен юкка чыгардым ди. Менә бу хадистә безне нәрсәгә тәрбияли? Аллаһ динендә Аллаһ Тәгалә исеменнән белмичә бер нәрсә дә әйтмәскә, гыйлемсез рәвештә Аллаһ динендә берәрнинди яңалык кертү яки инде белмәстән инде менә Аллаһ Тәгалә шуны ярата яки шуны яратмый дип
үз белдегебез белән инде берәр яңалык кертүдән кисәтә. Һәм икенчедән инде шушы белмәгән гыйлемсез рәвештә Аллаһ белән ант итеп, берәр кешегә инде хөкем чыгару. Күрә, менә бу үзебезнең сүзләребезгә игътибарлы булырга өйрәтә. Менә бу хадис. Белмибез икән, белмим дип әйтергә. Һәм бер кашан да ярамый кешегә хөкем чыгарырга. Сине Аллаһ Тәгалә кичерми, сине гафу итми, син җәһәннәм әһле анда, син тамукка керәсең дип. Андый батырчылыкны без үз өстебезгә алырга тиеш түгел. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең карамагында. Теле икән гафу итә, теле икән газаплап, аннары җәннәткә кертә. Әмма ләкин әле шуңа өстәп Аллаһ белән ант итеп, кешегә хөкем чыгарырга ярамый. Бу Аллаһ Тәгаләнең. Без анда кисәтергә мөмкинбез. Бу бит начар эш, бу җәһәннәмгә илтә торган эш, тәүбәгә кил. Аллаһ Тәгалән гафу сора, намазга бас, изгелекләр кыл дип. Әмма ләкин әйтергә ярамый. Син җәһәннәмгә керәсең, син җәһәннәм әһле дип инде. Бу хадис безне тәрбияли. Гыйлем белән, белем белән генә белгәнебез кадерле генә сөйләшергә. Һәм өченче дәлил Муслим җыентыгында килә торган шулай сахих хадисләрдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Саласатун ла юкаллимухумуллаһу яумал қияма ва ла юзаккихим ва лахум азабун алим. Ал-мусбилу изаруху вал маннану вал мунфиқу сил'атуху бил хальфи кәзибти." Үч кеше белән ди Аллаһ Тәгалә ди кыямәт көнендә ди сөйләшмәс һәм аларга берни аклану да булмас ди, ягъни гынахларыннан да арындырмас ди, һәм аларга бик каты газап булыр ди. Иң беренчесе ди мусбилу изарихи ди. Ягъни изарын исбәл кылып йөрү. Бу иракларга кагыла инде, теге тубыктан аста төшә икән инде, изары инде. Бу шулай ук шушындай зур гынах кылган була. Һәм икенчесе мәннән. Мәннән ул шундый төр кеше берәр кешегә изгелек кыла икән, ярдәм итә анда акчалатамы, яки инде алып кайтып куя, илтеп куеп, кирәк икән, кирәкле сораган хаҗәтләрен үти икән инде. Һәм шул вакытта исенә төшереп тора икән даими, менә мин сиңа гел булышам, мин сиңа шул вакытта шуны алып кайтып биргәнем, сиңа шушыны биргәнем, без сиңа ярдәм иткәнек дип. Менә мондый кешегә инде кыямәт көндә дә бик каты газап булыр ди, һәм Аллаһ Тәгалә сөйләшмәстән мондый кеше белән. Чөнки без кемгәдер булса изгелек кылдык икән, кылдык та онытырга тиешбез. Аны һәр вакытта кешегә искә төшереп торырга тиеш түгелбез. Һәм гомумән искә дә төшерергә тиеш түгел. Бер тапкыр булса да кешегә изгелек кылдың, син онытырга тиешсең. Син Аллаһ ризалыгы эшләргә тиешсең, кеше өчен түгел. Эшләдек икән изгелекне, онытыйк. Һаман искә төшереп тормыйк. Менә без сиңа шул вакытта шулай итеп ярдәм иткәнек, шул вакытта син анда җыелып акча җыйганыек, һәм башка шундый изгелекләр кылганыек, син анда безнең сүзне тыңламыйсың, нитмисең. Шулай кылган изгелекләрне искә төшереп торабыз икән, ул кем була? Мәннән була. Шушы мәннән белән инде Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә нәрсә ди? Сөйләшмәстә ди, һәм каты инде газап булыр ди. Һәм инде өченче төре, менә безнең бу бүгенге тема буенча инде үзенең дә товарын ди Аллаһ белән ант итеп ялганлап сатучы ди. Менә без әйтеп киткәнек бит инде. Мәсәлән, шул машина белән мисал китердем. Аның машинаның кимчелекләре бар, анда ширеп биткән, анда бик начар. Әмма аңа карамастан ул ялганны мактап сата. Яки анда азык-төлек сата, анда инде менә бик свежий дип анда аның хаклыкта аның азык-төлеген инде теге срогы чыккан була, бузык булган була. Ул аңа карамастан бер ялган өстенә ялганлап, антлар бирә. Валлаһи, таллаһи, биллаһи, Аллаһ белән ант итәм, бик яхшы менә свежий, бик яхшы инде продукция дип сата икән, шул ук менә бу Аллаһтан каты газап булачак. Чөнки сатканда да, сәүдәдә дә безгә гадел булырга кирәк. Нинди генә товар булмасын, без аның кимчелекләрен беләбез икән, җитешсезлекләрен белсәк, без аны әйтергә, бәян кылырга тиешбез. Менә моның шундый кимчелекләре бар. Аны инде машина булса инде, менә мая агызанда, бу җирендә шундый кимчелеге бар, бу ватылып чыгарга тора, яки азык-төлек булса, инде хәзер инде 1-2 көннән срогы чыга, аңа тәм кергән, без аны әйтергә тиешбез, аны яшерергә тиеш түгелбез. Шуңа күрә нинди генә гамәл кылсак та, без гадел булырга тиешбез һәм дөресен генә сөйләргә тиешбез. Әле шуның өстенә ялган ант кылсак инде, без нәрсә? Шушы куркыныч Аллаһның каты азабына керәчәк без инде.
һәм дүртенче хадис булып тора, бушлай Муслим җыентында килә торган сахих хадисне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ман халафа алал ямин лияқтуа биха мали имрин муслимин лaqi Аллаһу ва хуа алейхи гадбан. Қила ва ин кана шайъан ясиран, қала ва ин кана qadiban min al-araq" диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кемде берәр мусульманның да хаксыз малын алыр өчен дә Аллаһ белән ант бирә икән дә, һәм шушы анты биргән аркасында инде моңа ышаналар икән, шушы малны ала икән инде берәр кешенең инде хаксыз малын инде, Аллаһы Тәгаләне дә кыямәт көндә ачуы килгән рәвештә дә шыратыр ди." Һәм Пәйгамбәребездән сорадылар: "Кичкенә генә әйбер булса да мәллә?" диделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям арак агачы бар бит, теге мисвак бар бит, теш чистарта торган. Шулаймы, хаҗга барсагыз, менә күргәнегез бардыр, анда күп кешеләр шушындай мисвак белән агач, ул арак агачының бер ботагы диек инде. Шул белән теш чистарталар. Менә шушындай хәтта хаксыз ди, шушы мисвак агачын ботагын гына алсагыз да ди, сез шуның өчен инде җавап бирәсез ди, шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә сезгә ачулы булыр ди. Һәм менә бу хадис безне нәрсәгә өйрәтә, нәрсәгә тәрбияли? Менә бу кешенең хаксыз әйберен алырга, яки инде берәр, мәсәлән, җинаят кылды икән берәр кеше, һәм син аны инде күрмәдең икән, һәм сиңа акча төртеп манда, яки болай сорапмы инде, менә шул җинаятны кылды, син күрдем дип әйт әле ди. Һәм инде тагын да дәлилләр өчен ант та бир әле дип, ярар дип ризалаша икән, һәм менә ул җинаятны шул эшләде, мин күреп тордым, менә ант итәм анда, Аллаһ белән, валлаһи биллаһи таллаһи дип антлар китереп әйтә икән инде. Менә бу шушы хаксыз кешенең шушы кешегә инде зулымлык кылган була. Яки анда мал бүлешкәндә, хезмәт хакы алганда һәм башкаларда, менә мин күбрәк эшләдем, ул тегеләй булды, ул анда инструментын бирмәде, һәм башка төрле сәбәпләр табып инде антлар бирә-бирә хаксызга мал үзләштерә икән инде, бу шулай ук Аллаһны инде кыямәт көндә ачулы рәвештә чыратыр ди. Һәм менә шуңа күрә һәрбер нәрсәдә дә менә бу ислам дине инде гаделлеккә чакыра. Шушы ант биргәндә дә без үзебез эшләгән эшләргә генә, үзебез күргән нәрсәләргә генә, дөресен генә ялганламыйча сөйләргә тиешбез. Һәм ант биргәндә дә Аллаһ Тәгалә белән генә ант итеп, дөресе белән генә ант итәргә тиешбез инде. Һәм бер кайчан да кеше хакына, кешегә зулымлык кылудан инде без сакланырга тиешбез. Һәм инде күргәнебезчә, әгәр дә кеше инде ялганлап инде ант бирә икән, кеше хакына керә икән, инде Аллаһны ачулы килеш һәм инде каты газапка дучар булачак. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде тәүфик хидаят бирсен безгә, сүзләребезне, эшләребезне раслаганда Аллаһ Тәгалә белән ант итәргә язсын инде, һәм ялган ант бирүләрдән Аллаһ Тәгалә үзе сакласын иде. Һәм инде кем шушындый гамәлләр белән шөгыльләнә, аларга хидаят тәүфик бирсен иде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең инде кушканнарын үтәп, инде тыйылганнардан тыйылып, Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.